Бу балаларга теге үсешне карый торган әйбер инде. Менә бәби, чөнки аннары нәни бала була, аннары тәти, сабый, аннары зурса. Шундай кичкенә генә балаларга алар бик кызык. Татар сүзләрен шунда алар өйрәнеп алалар. Әниятеләре белән килгәндә. Без башлаганча недер беркемдә татар исемле бренд оештырып чыгармаган. Бәхетле бары, Аллага шөкер. Беренче менә молодецлар, аларга рәхмәт. Менә ачып җибәрделәр, сүз биреп җибәрделәр. Ну, бәхетле дигәндә. Бүтән югы татар бренды дип. Без түбәтәй дип ачып җибәрдек. Менә шуның турында нидер беркем дә әйтми. Без тырышабыз бүтән эшләүчеләребез татарча эшләшкәннәрен, ләкин вывеска буенча әйткәндә, сез инде әйтегез, нигә русча, инглизчә һәм түбәтәй татарча. Чөнки безнең законыбыз буенча безнең татарчада, русчада, инглизчәдә булырга тиеш. Һәм без түбәтәй брендын татарча итеп алга таба алып барасыбыз килә, чөнки ул безнең милли брендыбыз. Татарстанның, татарларның милли бренды. Бу менә әйтегендә теге әйтәр бит, народный бренд. Мин бит шулай, ул кешесе, мин күңелемне биреп шул әйберне уйлап чыгарам, ул безнең әйбер дип мин фикерлим. Минем әйбер түгел, безнең татарларның әйбер дип. Татар телендә инде төрле китаплар һәм раскраслар да бар, менә шунда карагыз, һәм уенчыклар. Менә шундый кичкенә генә тулпар. Сәлам әйтеп бирә торган белән балалар бик яратар уйнарга. Шулай менә татар китаплары монда бар. Һәм инде төрле сувенир әйберләре. Кызлар, исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Нинди тәмләшкәләребез бар? Килегез. Тәмле әйберләр, бөтенесе тәмле. Аш, мәсәлән. Татарча, русча мәсьәләсен шишер өчен без менюны ике телдә ясадык, урыс һәм инглиз телендә, ләкин урыс телендә без безнең традицион булган ашамлыкларыбызны татар телендә калдырдык, чөнки менә эшпишмак без треугольник дип атабыз, треугольник түгел бит ул безнең. Димәк, эшпишмак, ул шуңа күрә эшпишмак дип бара. Һәм инде безнең туристларга дигәндә аларга инглиз телендә дә шулай менюны яздык, чөнки аларга урыс телендә, татар телендә аңлашылмый, шуңа күрә аларга аңлатма кирәк инглиз телләрендә. Туристлар бик күп килә. Менә бу елда безнең FIFA дигән чемпионат бар инде, футбол чемпионатында бик күп халык килде. Без кызларны, егетләрне инглиз теленә өйрәттек һәм шулай инглиз телендә менюлар ясадык, Аллага шөкер. Монда һәр көнне теге эшпишмак пешерергә өйрәттек үзләрен. Беренче татар милләт кысыкланучылары булып, без тырышабыз һәрбер безнең эшләүчебезне татар теленә өйрәтергә. Мәсәлән, исәнмесез диергә, тәмле булсын әйтергә. Ләкин һәрбер кеше, теге профессионал кеше, аш пешерә белергә мөмкин, ләкин татар телен белеп бетерми. Шуңа күрә без тырышабыз һәрбер эшләүчеләребезне инде татар теленә әкренләп өйрәтергә. Ләкин кем кайсы бер кергән кеше, мәсәлән, теге аңламаска мөмкин, ләкин Аллага шөкер инде без ул мәсьәләне әкренләп алга таба алып барабыз. Татар телен барса белергә тиеш, татар телендә барса сөйләшергә тиеш. Татарлар особенно.